Xayrlı gün Татарстан, xayrlı gün hürmetli televizor qarawçılar. Bugün 26 sentyabr seshanba. Туры эфирда сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Тапшырыбызның иҗат төркеме белән шушы минутта безнең белән булган тамашачыларга эшлекле көн теләп калабыз. Көннәр суытты, кояш та бүген күренми, октябрьгә якынлашабыз бит. Шуңа да карамастан кәефегез күтәренке булсын. Тарихка кирип калган кайбер вакыйгалар турында алдагы минутта. Яулый. Граммофон сәнәгатенең чәчәк атуы 1902 елга туры килә. Ул вакытта Энрике Каруз җырлары белән пластинкалар чыга башлый. Мин бик рәхәттә яшим. Апас районы Олыбакырчы авылында яшәүче Рима әби Гыйзатуллина балалары, онык-оныкчыклары, якыннары янәшәсендә 90 яшен бәйрәм итте. Ак әбигә олуг юбилей уңайыннан иң изге матур теләкләр иреште. Чын күңелдән сезне Умар бәйрәменә котлыйбыз. Рәхмәт сезгә. Сәламәтлек. Мине зурлап килүегез өчен бик зур рәхмәт барыгызга да. Күз тимәсен, Рима әби бүген дә тормышны яратып, шат күңел белән яши. Гел хәрәкәттә ул. Кешегә ышанып ятмый, күп эшне үзе башкарырга тырыша. Ә иң зур бәхете балалары, онык-оныкчыклары белән дә горурланып туймый ул. Менә хәзер Аллаһка шөкер. Бик рәхәттә яшим. Балаларым акыллылар барсыда. Карыйлар, тәрбиялиләр. Аның узак яшәвендә дә бәлки аның шундый характеры ул йомшак, теплые, добрые. Аны бөтен кешегә җитә аның добротасы. Рима әби 8 балага гомер бүләк иткән. Тормыш иптәше Әхлулла бабай белән дөрес тәрбия биргәннәр, югары белем алырга ярдәм иткәннәр. Илебезгә күпме кадрлар үстереп бирде. Укытучылар, врачлар, күп строительләр, анда тагын безнең юристлар да, экономистлар да бар. Бөтен бала үзләренә тиешле образование алып, илебездә лайыклы кеше булып яшиләр. Әнкәйне без бик яратабыз. Әнкәй безнең өчен иң кадерле кеше. Кайтабыз, ишек ачык. Самый главный ишек ачык. Кайтабыз, китәбез, каршыла озатып куя Аллаһка шөкер. Әнкәйнең 90-га җитүнең сәбәбе әнкәй безнең бик тырыш, бик уңган бүгенгесе көнгә хәтле менә. Гел хезмәттә тавыклар карап, әле быел гына ул шүп утап, бакчалар утамый әле. Моңа хәтле бөтен бакчаны шиз тартып торып, әнкәй безнең гел хезмәттә инде. Менә хезмәт тә бик булышадыр дип уйлыйм инде. Семьяда бишенче бала. Әнкәй яңа атмасаң кайтып бирим. Аллаһка шөкер. Каршыла затып куя. Әле кайтып биткәч әйтә, звонит итегез Пробкаларны сорый. Нинди пробкалар булдымы, юкмы? 90 яшендә Аллаһка шөкер. Зихны яхшы. Шунсы бик әйбәт кеше. Ул бер вакытта да кеше семьясына кеше ниенә тагылмый. Менә кияүгә чыккансыз икән, өйләнгәнсез икән, сезнең семья. Шуңа күрә ул киленнәргә дә, кияүләргә дә каршы әйттерми. Рима әби колхозның төрле хезмәтләрендә эшләгән, 12 яшьтән хезмәт арбасына җигелгән. Без сугыш чор балалары, безнең баштан төрле җилләр искән. Яшьлекләребез дә бик җиңел узмады. Хәзерге без Аллаһка шөкер бик рәхәттә яшим ди ул. Бүген үзем менә яшим, атна сайын кайтам алайларым. Бер атнада да кайтмыйча калмыйлар. Ара кайтып карап тора. Әле мин үзем җиртем. Тавыклар асырыйм әле. Ашатып җирим. Барышым шул. Һәр яңа көн гомер китабының укылырга тиеш бер бите. Соңгы ноктасына кадәр укылмыйча, ябып куеп булмый ул битне. Фәнис Яруллин. Әйе, тормыш арбасы тәгәри тора, еллар уза, гомер ага. Аның ничек үтүе һәрберебезнең үз кулында бит. Җырчы Рөстәм Насыбуллинның тормыш арбасы ниләр белән тулган икән? Бу турыда үзеннән сорап карыйк әле. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, Рөстәм, исәнмесез? Хәерле көн, ханым, исәнмесез. Менә тормыш арбагызны сез инде 30 ел тәгәрәтәсез икән. Ниләр белән тулган, ул нинди тинчекләр, нинди хәтирәләр бар, һәм алар арасында җырчы булам дигән хыял бармы икән? Дөресен әйткәндә 30 яшым әле
кичәгенә студент вакытлары мие, ләкин барыр музыкада укыганда студент еллары бик күп булырга туры килә. Менә 30-да килеп җиткән. Шушындый матур көз айында, октябрьнең 15 көнне дөньяга килгәнмен мин Яршалы шәһәрендә. Җырчы булырга шул гаиләдәндер инде, әти ничектер кызык булды инде ул. Мунчада ничектер мин җырлап йөргәнмен, су ясаганмын. Кая синең нәрсәдер тавышың бар бит дип әти җырлала дип шулардан китте инде. Мен күп җирләрдә сөйләдем инде. Гаиләгез җырлымаңлы булган шулай? Юк, безнең туганнарыбыз бар, гармунда уйный торган. Әйтә инде, Зурат атаңды җырлаган электә. Шуңа күрә мен калса белмим, туганнарымны үзем ишеткәнем юк. Димәк, әтиегезгә рәхмәте булырга тиеш булып чыга. Шулай бит ул талантны сездә улашкан. Инде булачак концерт турында да сөйләшик. Тиздән үзегез әйтмешли, 15 октябрьдә сезгә нәкъ 30 яшь тулган көндә сез тамашачыларны көтеп каласыз. Айдар Файза Рахманов белән бик күп эшләдек бит инде. Ул ел сайын үзенең туган көне концерт эшли филармония концертлар залында. Шуңа күрә әйтәм, Айдар абый начар эшләмәс, үзендә шул көнендә концертны куеп карыйк әле дип, дуслар, туганнарны җыеп, иҗатын яратучыларны җыеп, шушындый бер концерт бирәсе килеп ниятләдек. Һәм инде нинди программа әзерлисез? Сезне бит менә уникаль тавышлы җырчы дип әйтәләр, хәтта Татар Шаляпин дип тә йөртәләр. Менә сезгә сезнең тавышыгызга нинди җырлар күбрәк туры килә? Ничек сайлап аласыз аларны? Совет чорындагы менә җырлар бар бит инде, теге Ленин турында, менә Кобзон репертуарындагы Лещенко репертуары, алар миңа барысы да бата, һәм шуңа күрә мин татар җырлары гына җырлыйм, русча да күбрәк җырлыйм. Ни өчен? Чөнки күп милләтле республикада торабыз, бөтен кеше дә аңларга тиеш безнең иҗатыбызны, шуңа күрә татарча да җырлыйбыз, русча да җырлыйбыз, концертыбызда төрле җырлар булачак инде. Менә бу тавышыгызны махсус ничектер саклыйсызмы? Аның кадерен беләсезме үзегез? Нидер күнекмәләр эшлисезме? Күнекмәләр инде миңа бик килешми, күнекмәләр. Күп кешегә кирәк ул, менә тавыш җылыту дигән әйберләр. Мин консерватория укыганда да распевкаларга бик йөрми идем. Аны инде укытучылар ачуланмыйлар идеме? Ачуланалар иде инде дә. Минем табигатыма килми ул менә. Ничектер булышмый димме? Сез һәрвакыт әзер димәгеме? Әйе. Иртәнме, кичтәнме сезне уятса, Рөстәм җырла дисәң, сез һәрвакыт әзер. Әзер, бер елны шулай кызык хәл, Монголияга, Улан-Батырга барган идек. Сез дә бар идегез бу янда, алып бардыгыз ул концертны. Анда сәгать вакыты бит инде 6 сәгатькә аерма. Безгә безнеңчә төнге сәгать 3тә туры килде җырларга инде, алар сәгате белән. Һәм күп инде югары тавышлы җырчылар инде тавышлары юклый, җырлый алмый, без нишләргә микән дип борчылып йөргәндә, без чыктык та шарт җырладык. Теге бернинди проблема булмады ул яктан. Менә сезнең турыда остазларыгыз, безнең танылган шәхесләребезнең фикерендә ишетергә бик кызык. Шуларны карап тыңлап китик әле. Яхшы. Ул беренчедән аларның сүзләренә игътибар итә. Ул җырның эченә керә белә һәм алай гына да ул һәрбер җырны профессионал югары дәрәҗәдә тамашачыга җиткерә белә. Менә бүгенге көндә бу бик мөһим әйбер. Ул дөнья музыка сәнгатенә таяна, рус музыка сәнгатенә дә таяна, аларында өйрәнә, әмма ләкин аның нигезе татар милли музыка сәнгате, җыр сәнгате. Кеше буларак ул бик тыныч, бик җылмаеп кына сөйләшә, кешедән көнләшми, ярдәмчел. Әле аның алдында бик күп бурыч бар. Нинди матур фикерләр сезнең хакта, Рөстәм. Сез хезмәт иткән Казан филармониясе, да сез әле җырчы гына булып калмыйсыз, үзегезне актерлык яктан да ачарга тырышасыз. Бу менә тормышыгызның ничек менә дөньяга миңа калса бу шулай карашны киңәйтә? Киңәйтә әлбәттә, безнең теге күзебезне тагында зуррак ача дөньяга. Җыр белән генә шикләнү булмагач, менә инде күптән түгел генә без премьера ясадык. Зәңгәр шәлне яңадан бию постановкалары белән эшләп чыгарып инде мин Булат ролен уйнадым. Мәйсәрәләрем минем икәү, алар алышынала, мин бер үзем генә калдым инде. Бик кызык бу өлкәдә эшләү. Бик күңелле, яңа төрле баш миеп, башкача эшли башлый. Менә. Җырны ятып та җырларга туры килә, утырып та җырларга туры килә, биеп та җырларга туры килә. Актерларны димәк аңлыйсыз инде булгачымы? Әйе. Бүгенге көндә нәрсә өстендә эшлисез, спектакльләр турында? Спектакльләр инде безнең төрле балалар әкиятләре куйган идек.
аны баштан инде ул рольләрне бергәндә тиге ниндидер белән әкият дишендә бу ничә уйнарга инде шундый тиге костюмнар киеп чыгып җырлый бөтен галстуклар белән бабочкалар белән генә дип Образ инде образ. Ә монда бу рольләрне репетициялардан соң балаларга күрсәтә башлагач, шул балалар белән бер дулкынга кереп китеп, алар самими йөз белән бер гөнаһсыз балалар ышанып карап утыралар шушы рольеңне һәм сиңа кул чабалар шуңа кешен күңелләреннән и бик рәхәт мизгелләр ул менә. Уңышка ирешкән җырчы, артист, сезнең күзлектән чыгып ул нинди кеше? Әйбәт кеше булырга тиеш ул. Бар яклы. Гади, әйбәт, тәртипле кеше булырга тиеш. Бүген шундый истәлекле көн, иске дуслар белән очрашу. Дусларыгыз турында да сорап китик инде. Дусларыгыз бармы, күпме алар? Дусларым Аллага шөкер бик күп. Минем һәр чак булды дусларым үземнән өлкәнрәк яшьтәгеләр. Ничектер шулай менә мәктәп вакытыннан шулай булды. Мин үземнең класс белән бик аралашмадым димсең инде. Өлкәнрәк класслар белән аралашып, бүгенге көндә дә дусларым миннән ким дигәндә 5-10 яшькә өлкәнрәкләр. Соң сез бик өлгер кеше бит һәр яктан да, Рөстәм. Сез әле 3 бала тәрбияләп үстерәсез, тормыш иптәшегез Юля белән һәм беләсезме, мин берсендә караган идем, сезнең әңгәмәдә сез аңа шул кадәр матур рәхмәт сүзләре җиткерәсез. Бу миңа калса, һәр ирдән дә ишетеп булмаган ди сүзләрне. Шулай инде безнең эш бит инде ненормированный. Менә бүген төнлә чәйп китәргә мөмкин, кайтып керергә мөмкин, бер атнадан соң гына балалар белән гел хатын инде, хатыналар белән тормыш иптәшем ашарга пешерү. Көнгә 5 тапкыр гына идән җыю безнең өйдә, чөнки балалар уйныйлар, нитәләр, чисталыкта да бару кирәк. Садикка йөртү кирәк. Инде әле менә 2 көн кала гына 1 сентябрьгә төпләп уйладык та, зур кызыбызны мәктәпкә бирергә булдык быел, 1 сыйныфка. Үзе әзер идеме соң балагыз? Ул аңламыйча да калды андыр соң әйткәндә, ләкин менә бүген иртән үзе турып инде мәктәпкә барам, әти илт мәктәпкә дип шулай сорый, кызыксынуы бар. Ә менә гаиләдә балаларның тууы менә ничек тәэсир итте сезгә? Алар бер-бер атлы тудылар да. Теге әле менә. Сизмичән дә, белмичән дә калдым дисезме? Юк, мен аңладым инде, балалар яратам мин. Шуңа күрә теге күпме булса да алар Ходай күпме бирә? Менә карт әбиләр әйтмешли, Аллаһ Тәгалә биргән дәүләтләр инде алар. Безнең киләчәгебез. Шуларга ышанабыз инде, аларга тәрбия бирергә хәзер, аннары алар безне тәрбияләр дип өмет итәбез. Шуңа күрә бергә яшибез инде шулай. Концертыгыз матур узсын. Тамашачы сезнең иҗатыгызны менә якын күргән шундый тамашачы булсын залда дигән теләктә калам. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлар телибез. Шакыруыгызга рәхмәт, бик зур рәхмәт. Һәм инде сезнең белән әңгәмәне тәмамлыйбыз. Тапшыруыбызны әле менә сезнең башкарудагы бик матур бер җыр дәвам итә. Аның исеме дә шулай дип концертыгызның исеме кебек Тәгәри тормыш арбасы дип исемләнгән. Тәгәри тормыш арбасы ай үтә, сөлкін үтә, язны кишеп, жәйне гизеп, гомер көзенә җитә. Тәгәри тормыш арбасы язмышының юлларыннан урап тотам билбегәнне төшермим Язмышының юлларынан урап тотам дилбегәнне төшермим кулларымнан. Кылавыма шатлыкларда борчуларда тиелгән табышлар һәм югалтулар катлап өелгән. Тәгәри тормыш арбасы язмышының юлларыннан урап тотам дилбегәнне төшермим кулларымнан. Тәгәри тормыш арбасы язмышының юлларыннан урап тотам дилбегәнне төшермим кулларымнан. Тәгәри тормыш арбасы язмышының юлларыннан урап тотам дилбегәнне төшермим кулларымнан. Тормыш йөге арта бара.
табам битәле жайын. Тәгәри тормыш арбасы язмышының юлларынан, урап тотам дилбегәмне төшермим кулларымнан. Тәгәри тормыш арбасы язмышының юлларынан, урап тотам дилбегәмне төшермим кулларымнан. Тәгәри тормыш арбасы язмышының юлларынан, урап тотам дилбегәмне төшермим кулларымнан. Тәгәри тормыш арбасы язмышының юлларынан, урап тотам дилбегәмне төшермим кулларымнан. Бүген Татнефть-аренада «Ну-ка все вместе» проектының масштаблы гастрольләре кысаларында зур концерт тамаша узачак. Алып баручы Владимир Маркони белән шоуның иң якты 20 йылдызы Россия шәһәрләре буенча сәяхәткә чыкты. Бүген әйткәнемчә Татнефть-аренада кичке сагат 6-да Сергей Павловский, Варвара Убель, Дмитрий Вагнеров, Даша Храмова, Мария Кирпичева, Эрик Панич, Яна Блиндер, Валерия Белова, Симона Куприна, Римский дуэты һәм башка яшь талантлар ишетеп була. Бүгенге шулар иде, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Янәшәгездә яхшы кешеләр, матур хәбәрләр, кызыклы вакыйгалар гына булсын. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.